Үзін ашсам бұла. Қадірлім, сені шын көңілден 8 март байрамлен тәбрик етем. Һәм бұл бүләкләрне миннән кабул итеп ал. Рәхмәт, бу барсы да миңа ма? Барысы да сиңа. Губка? Ие. Шампунь? Кирәкле? Носки? Кирәкле? Салфетка? Көндә кирәкле берләр бит. Сабын? Колготки? Бусы мужской бит? Мұсы ялгыш келген. Шушы гынамы? Я ошамадымы ни? Шоды, рәхмәт. Шаярта, минем әле тагын бер сюрпризым бар. Шунда? Ие. Нинди сюрприз? Шәп сюрприз. Менә сайла. Бали утравымы, әллә Кавказ тауларымы? Бали? Ие. Серьезно, Бали? Ие. Ну, конечно, Бали! Конышлаги меня, Бали. Менә. Бали утравы. Горный воздух мен алдағы елга калдырымын. Бали? Ие. Сказочные Бали? Ие.